Исәнмесез, эфирда аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Экология һәм төзекләндерү департаменты нәрсә тикшерә һәм штрафлар салганмы? Район башлыгының чираттагы туры эфирында нинди темалар каралды? Икенче атна рәттән экстремаль спорт төрләрен яратучылар Әлмәткә җыела. Экология һәм төзекләндерү департаменты белгечләре Петуховка бистәсе халкының юынтык коеларын тикшерде. Уральская һәм Нагорная урамнарында булып, алар канализация коеларынан куллану барышында барысы да төгәл үтәлгәненә үз күзләре белән инанды. Неләр белә буяды инде, потому что су керә безнең монда. Наоборот, сезнең монда керә дә тула шуңа күрә. Да, шуңа күрә. Грунтовый сулардан. Грунтовый дип болото инде. Петуховка бистәсе урынында кайчандыр созлык булган. Шулай да биредә шәхси сектор барлыкка килгән һәм ул елдан ел үсәгенә бара. Кала составында булудан тыш ул әле чишмәләргә дә бай урын санала. Өстәвенә нәкъ менә җирдәге сулар шәхси күлен туендыра. Шуңа күрә чисталык сакчылары бу районны елга бер тапкыр булса да әйләнеп уза. Частный сектор всегда в зоне внимания, но микрорайон Петуховка особенно, потому что в данном микрорайоне большое количество подземных вод, которые стекают у нас в водоем, который находится непосредственно в микрорайоне, и потом перетекает уже в городское озеро. Комиссия составында экология һәм төзекләндерү департаменты, санитар-эпидемиологик күзәтү, Әлмәт водоканал оешмасы вәкилләре. Аларның максаты юынтык сулар коесуның санитар таләпләренә туры килүен тикшерү. Моннан берничә ел элек нәкъ менә биредәге юынтык суларның шәһәр күленә агуы билгеле булган иде. Шуннан соң кала җитәкчелеге тарафыннан ниһаять районда үзәк канализация төзү буенча карар кабул ителде. Проект төзелеп эш башланды. Җир асты сулары бушка зур комачалык тудырса да, әкренләп төзелеш бара. В 2021-2022 году в микрорайоне Петуховка у нас обустроена канализация. Обхват пока на сегодняшний день 46 домов, но работы будут продолжены, поэтому сейчас в данный момент идет заключение договоров на тех условиях подключения домовладений, чтобы жители могли пользоваться не септиками, а уже подключиться непосредственно в канализацию. Установлена насосная станция, то есть линия замкнута, готова к работе, пусконаладочные работы проведены. Комиссия кагыйдә бузу очрагы тапмады, димәк шәһәр күленең чисталыгына бу район кешеләр тарафыннан куркыныч янамый дигән сүз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда хезмәтне саклау буенча район координацион советының чираттагы күчмә утырышы узды. Ознакай газ хезмәтендә үткән очрашуда координацион совет рәисе Роза Галеева, коллектив җитәкчесе Марат Кәримов катнашты. Биредәге ишек аллары да, машина гаражлары да, административ бина эше дә тәртиптә. Хезмәт куркынычсызлыгы буенча да барлык таләпләр үтәлгән. Хезмәткәрләр өчен комфортлы имин эш урыннары булдырылган. Алар махсус эш киемнәре һәм җиһазлары белән тәэмин ителгән. Ознакай газ хезмәте эшенә уңай бәя бирелде. Авыл хуҗалыгы тармагында булган үзгәрешләр, калабыздагы төзелеш объектлары һәм яңа уку елына әзерлек. Район башлыгы Тимур Нугумановның ВКонтакте шелтәрендәге аккаунтында узган традицион эфиры әнә шул темаларга кагылды. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, дорогие гости. Рад всех приветствовать. Начинаю очередной эфир. Тимур Нугуманов үзенең туры эфирын калабызның төзелеш индустриясендәге үзгәрешләре хакында сөйләүдән башлады. Шул көннәрдә генә ул кайбер төзелеш объектлары белән шәхсән танышып кайткан иде. Шуларның берсе Резидент Фәхреддин исемендәге гимназия. Ул 1991 елдан бирле эшли. Бүген биредә 1030 укучы белем ала. Капиталь төзекләндерү федераль һәм республика бюджеты, шулай ук Татнефть компаниясе ярдәме белән башкарыла. Моннан тыш башлык Комсомол паркында алып барылган үзгәрешләргә дә тукталды. В Комсомольском парке ведутся очень масштабные работы. В крайне сжатые сроки. К работам удалось приступить немножко позже, можно сказать, в середине сезона или даже в его второй половине, так скажем. Поэтому, конечно, сроки стоят очень жесткие. Задача выполнить работы в максимально эффективные короткие сроки для того, чтобы территория стала доступной для горожан, для жителей нашего города как можно скорее и успела в этом сезоне еще в хорошем виде послужить. То же самое касается улицы Советской, там идет глобальнейшая реконструкция, все это делается благодаря компании Татнефть, нашим нефтяникам.
На советской меняется коммуникация, перекладывается дорожная одежда. В сентябре у нас еще появится... Яңа объект авыл хуҗалыгы тармагында да барлыкка килде. Ул Иске Михайловка авыл җирлеге территориясендә урнашкан йомырка җитештерүгә йөз тоткан кошчылык фабрикасы. Комплекс 40 мең баш тавык асрауны максат итә. Биредә шулай ук су кошлары берникадәр мөгезле эретерлек, кәҗә һәм сарык асрыйлар. Алга таба авыл халкы өчен мини-зоопаркта булдырырга карар кылганнар. Башлык якын арада булачак чараларга да тукталды. 11 августта Колабызда янгын сүндерүчеләрнең һөнәри осталык бәйгесе узачак. Программада күрсәткеч чыгышлар, янгын сүндерү һәм авария коткару техникасы күргәзмәсе, күңел ачу программасы, спорт уеннары һәм ярышлар, шулай ук мавыктыргыч бәйгеләр. Моннан тыш ялларда әлмәтлеләр, физкультурачылар һәм төзүчеләр көнен билгеләп үтәчәк. В субботу, 12 числа, мы будем праздновать сразу несколько событий. Это День физкультурника и День молодежи международный. Площадка перед молодежным центром будет основной локацией. Всех жителей наших приглашаем на праздничные мероприятия, которые пройдут в субботу, 12 числа, перед молодежным центром. Дорогие альмейцы, есть такой очень добрый, хороший праздник – День строителя. Второе воскресенье августа, вся наша страна его отмечает. Мы праздничные мероприятия планируем также провести в пятницу, перед тем, как строители на выходных, скажем так, будут уже праздновать в узком кругу. Но как-то так сложилось, что День строителя отмечается в самый жаркий строительный сезон. Тура эфирга Кванториум балалар технопаркы пионерлар йорты директоры Рамиль Закиров һәм креатив индустриялар мәктәбе җитәкчесе Николай Пьянзин да кушылды. Алар белән өстәмә белем бирү хакында сөйләштеләр. Әлмәттә мотоциклчы катнашында тагын бер юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 7 августта иртәнге сәгатьләрдә Шевченко урамы 73-нче йорт каршында Honda мотоциклы йөртүчесе Төзүчеләр проспектыннан Радищев урамына таба барган вакытта Locust L754 төягүче белән бәрелешә. Гаип мотоцикл йөртүчесендә ул куркынычсыз булган тизлек сайламый һәм светофорның кызыл утына бара, диелә юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе мәгълүматында. Авария нәтиҗәсендә мотоциклчы Әлмәт хастаханәләренең берсенә озатыла. Бәхеткә ул исән кала. С начала текущего года на территории Республики Татарстан было зарегистрировано 103 дорожно-транспортных происшествий с участием мотоциклистов, в которых, к сожалению, 5 человек погибли и 110 получили телесные повреждения. По Альметьевскому району за 7 месяцев текущего года с участием мотоциклистов произошло 10 дорожно-транспортных происшествий, в котором, к сожалению, 1 человек погиб и 14 человек ранены. Как правило, травмы водителей и пассажиров данных транспортных средств очень тяжелые. В целях предупреждения дорожно-транспортных происшествий, произошедших по вине водителей двухколесного транспорта, снижения тяжести их последствий, пресечения грубых нарушений правил дорожного движения, сотрудники госавтоинспекции усилят комплекс профилактических мероприятий. Инде 8-нче ай республикабызда алдынгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге эшләп килә. Ул ике төп бурыч үти: традицион кыйммәтләрне популярлаштыру, җәмгыятьнең тотруклы социаль һәм психик үсеше өчен белемнәр, күнекмәләр тарату. 5 миссия һәм 13 юнәлештән торган алдынгылар хәрәкәте Татарстанның 5 шәһәрендә урам мәдәниятләре буенча фестиваль уздырды. Әлмәтнең индустриаль скверында узган чарага күрше район алдынгылары да килде. Региональ урамтур бер ел элек кенә Татнефть компаниясе ярдәме белән ачылган индустриальный скверда узды. Оештыручылар исеменнән аңлашылганча алдынгылар хәрәкәте белән Казандагы урам паркы. Мы вообще в экстрим-парке «Урам» в городе Казани развиваем уличную культуру, экстремальные виды спорта. И мы хотим, чтобы это уходило в массы, чтобы это было в других городах республики. Поэтому мы поехали в «Урам-тур». Катнашучылар балалар һәм гомумән алганда яшьләр иде. 6дагы сабыйлар да, 35тәге олылар да бар иде. У нас 4 направления, которые мы проводим. Это соревнования и мастер-классы по BMX фристайлу, по самокатному спорту и скейтбордингу. Также представителем уличной культуры являются уличные танцы. У нас будут танцевальные батлы здесь проходить. Урамтур быел Татарстанның 5 шәһәрендә генә узды. Яршалы, Түбән Кама, Менделеевскта узган чара Нефтчеләр башкаласыннан соң Лоишта узды. Әлмәттә узучы урам мәдәниятен яратучыларны берләштергән чара күрше районнан тамашачы булырга килгән кунакларны да кабул итте. Пока у нас в районе такого нет, поэтому нам все это интересно. Вот
Приехали посмотреть на крутых ребят. Черемша не топчется на месте, если побеждать, то вместе! Урамтур экстремаль спорт түрләрен үз итүчеләрне җыйды. Мондый чаралар уздырып алдыңгылар хәрәкәте мөмкин кадәр күбрәк балаларны, яшьләрне куллашларга омтыла. Әлбәттә, узган ярышларда движение первых региональ бүлегенә керүче кешеләр санын арттыруны максат итә. Мы хотим выявить тех лучших детей, которые занимаются этими видами спорта, и затем 30 августа пригласить непосредственно в Казань на финал Урам-фестиваля. Каждый, кто хочет войти в состав движения, ребенок или взрослый, для него двери всегда будут открыты, и любой может найти себя в этом движении. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмен булыгыз.